Исәнмесез, бүген без караячакбыз бер маңкортны. Мин Часть Казан города Казань, шәһәреннән Россия. Урыси. Ул инде үзенең азатлыгын, иреклеген сатырга тели, ләкин ул аңламаячак нәрсә өчен. Ниндидер нәрсә Татарстанга кайчандыр һөҗүм иткәне бармы? Мин хәтерләмим нәрсә һөҗүм иткәне бар. Хәтерлибез. 16 гасырда бер кеше безнегә һөҗүм итте. 16 гасырдагы геноцид ясады. Кешеләрнең башларын кистеләр. Кем көпчәктән зуррак? Һәм аңлап карыйк. Менә Казахстанда азатлык бар, Үзбекстанда азатлык бар. Нәрсәгә аларга барсын ул? Нәрсәгә Арменияларда бар? Бездә юк. Сугышка кешене җибәрү өчен кирәкме ул? Ресурсларны бирү өченме, акчаны бирү өченме безнең республикадан? Нәрсә өчен икән? Я коррупцияны хуплау. Бик күп әйбер бар инде. Коррупциялар, үтерүләр, геноцид 1920-1922. Украиннарга чынлап та күңелсез күрергә менә шундый кеше халыкларның үлүләрен. Кемгә куркыныч түгелсен? Кемгә куркыныч түгел? Кемгә күңелсез түгел андай бирләрдән? Менә мондый тилләргә генә инде, чөнки ул татар түгел, ул урыс. Шундый сүзләргә синең кебек маңкырт дигән әйбер бар. 92 елда 21 мартта Илтифак партияның инициативы буенча башлыгы Фаузия Байрамова 92 елда чынлап та референдум булган. Референдумда сорау булган. Сез кинешәсезме Республика Татарстан үзләренең мөнәсәбәтләрен Россия Федерациясы белән субъект кебек түгел, ирекле ир кебек, азатлы ил кебек. Тагын бер маңкортның ялганнау, ул монда язылган. Татарстанны азатлык ил дип саныйсызмы дип. Ничек ул мөнәсәбәтләр ясый гына түгел, менә ул азатлык ил булуы. Менә шунысы мөһим. Ул әйтә, без ирекле ил кебек мөнәсәбәтләр ясыйбыз дип. Без ирекле ил булачагыбызны түгел, шуңа күрә ул дөрес түгел әйтә. Сәүдәгәр кебек мөнәсәбәтләр өчен дигән манипуляция инде бу моны 62% дигән. Аны кабул иткәннәр, ләкин Мәскәү, Россия аны кабул итмәгән. Чөнки ул аларның законнарга каршы. Ләкин бер кеше дә бернәрсә дә эшләмәде Чечен Республикасында кебек. Ельциннан сораганнар моның эченә керергә дип. Ельцин минем өчен начар. Бернәрсә дә эшләмәде. Ул чынлап та монда әйтә, аңа мөнәсәбәтләр Ельцинга начар, чөнки ул Казан белән сугышны башламады. Нинди маңкырт. Чөнки монда бүтән сүз әйтеп булмый, чөнки менә аның сүзендә менә миңа ошамый Ельцин, икенче җөмләсендә барысы да аннан сорады берәр нәрсә эшләргә Казан белән. Син тилердеңме? Син чынлап та сугыш телисең үзеңнең җиреңдә? Тиле саташкан маңкырт. Ул вакытта бездә президент булды Минтимер Шәймиев. Ул үзенең чиратында нейтралитетта булган. Ул вакытта националист кайфләре булгач, аны чыгарып ташларга, шуңа күрә ул нейтралитетта булган. Аннары саңада ультиматум иткәннәр, син безнең белән я безгә каршы. Сезнең гражданнарыбыз кычкырырга ярата. Референдумга кадәр Фаузия Байрамова мәйданда сөйләгән. Хәзер без референдумга ясамасак, без азатлыкның нәрсә икәнен иртәгә онытабыз. Һәм син аны оныттың да. Менә ул сүзне аңлау дип уйлый ахрысы аны. Менә нәрсәдер сүз турында буенча, сүзнең мәгънәсе ахрысы. Ләкин ул аның турында түгел. Ул турында син азатлыкны нәрсә икәнен белмәвеңдә. Син аны белмисең. Менә ул шулай килеп аны әйтә. Ләкин бит син аны белмисең нәрсә икәнен азатлыкны. Син бит аны теләмәгәч белмисең булып чыга. Аңлыйсыңмы? Ул бит белмәү, ул теләмәү. Мондалар бер үк сүздә. Чөнки син бер нәрсә дә әйтә алмыйсың. Менә ниндидер һөҗүм буенчадан башка. Менә кем һөҗүм итә безгә? Казакстан һөҗүм итәме? Ярар һөҗүм итсеннәр. Алар безгә якынрак. Нәрсә дип уйлыйсың ул? Менә нәрсә аның башында, менә нәрсә? Я ул сугыш өчен куркамы? Барыбер сугышлар бара ич. Барыбер кеше үлә. Азатлык өчен сугышырга рәхәтрәк. Азатлык өчен кеше күбрәк сугышыр да иде. Һәм азатлык өчен кешегә булышады, чөнки бар нацияларның да сүз үзләренең иреклегенә. Ул ООН уставында бар. Иреклек, то есть свобода. Вот Инде украиннар һаман сорыйлар. Мин татар телен беләмме? Беләмме икән мин? Ничек татар телендә азатлык сүзе була? Ул шуннан киткән инде, шул методичка. Нинди методичкалар, нинди... Менә аларның ленди конспирология чыга, менә кемдер менә аңа шул гына сүзне шуның өчен генә әйтә. Юк, кеше сездән сорый, азатлык ничек була дип. Чөнки алар аңлыйсылары килә. Сез телне беләсезме? Сез азатлыкны телисезме? Ул бит авыр сүз өчен азатлык сүзе. Чынлап та күрсәтә, син телне беләсезме, телне белмисеңме? Икенчедән ул күрсәтә,
Халыклар азатлыгын телиме? Приняли тогда независимость, чуть позже утвердили этот день 7-го года. Вот эти вот сепаратистские настроения националистические, они свелись на нет. Вот вы же знаете, если были в Татарстане, вот такой вот анклав внутри такого большого государства, как бы мы могли развиваться, когда уже пришло время строить экономические отношения с Россией, народ понял. Что вам мешало иметь просто торговые отношения? Кто вам дал право не выполнять волю народа? Кто? Ну, подождите, ну народ сам потом это отказался от этого. Нету. Где? Назовите Да, референдум. нет. Кеше чынлап та бер нинди референдумга да чыкмады. Аны ничек? Менә ничек әйтмәңә. 2002 елда ие конституцияны яздылар. Ләкин референдум булдымы конституция язу буенча? Юк, булмады. Менә шул маңкырт инде, маңкыртның башы да маңкырт. Назовите референдум. Хорошо. Назовите Не референдум. было. Не было. На каком? Тихо. А Вы на не- каком, Успокойтесь. На каком референдуме отказались вы? Вы лжете. Успокойтесь. Вы обманываете. Успокойтесь. Я Не было спокоен. никакого референдума. Не Я же было. вам не говорю, что был референдум. Вы сказали, народ отказался. Ну, каким образом народ отказался? Народ. Сепаратистские настроения. А почему вы решили, что они это свелись на сепаратистские? нет. Почему это? А как? Юк, син каян беләсең алар биткәнен икәнен. Ие, вакыт узгач кешедә ул әзәйде, чөнки Чечняны күрделәр. Чөнки күрделәр менә нәрсә була аласын. Һәм безгә чынлап та әйбәтрәк булды. Бездә әзрәк иреклек булды 90-нчы елларда, 2000-нчы елларның башында, ләкин бит аннарсын централизация башлады барыбер. Хәзер бит тагын 80% бирәбез. Хәзер бит сугыш башладылар. Безнең бит кешеләр үлә анда. Син аны аңлыйсыңмы? Телне бетерәләр бит. Тел бетә. Халыкның азатка хокуклары. Бар. Бу тагын ялганнарга теләде. Безнең азатлыкның хокуклары эшли дип. Бездә бит националь партиялар да юк. Безне күрсәтер өчен. Бер кешенең дә хокуклары юк. Бер идарәче дә халыкның хокукларын үзгәртергә ярамый. Сез дә түгел. Шаймиев да үзгәртә алмый. Ә Шаймиевны сатып алдылар. Аны иң бай кешене ясадылар. Рәсәй Федерациясында. Аны сатып алдылар. Ә ничек ул күренә? Вот смотрите. Сәгатьләрдә шул сәгатьләрдә күрсәтелә инде ул. Ничек сез беләсез, азатлыкны саттылар. Ул әйтте, аңа иң бай кеше Татарстанда ясадылар, Шаймиевтан. Һәм ул чынлап та, ул Украин кешесе чынлап та дөресен әйтте. Аңа карасам, бер нәрсәдә белән кызык булмаган КПСС партиясыннан кеше хәзер сарайлары аның бар, кыйбатлы киемнәре, сәгатьләр, $1,000,000 долларларга. Син нәрсә сөйлисең? Нинди сиңа аргументация, нинди пруф кирәк сиңа? Чынлап та аны сатып алдылар, чынлап та аны күреп була. Ул әйтелми, аны шул вакытта аңа әйттеләр. Син дә коррупция белән эшли алачаксың һәм без сиңа аның белән кымача алмыйбыз. Кайчан Татарстан азатлык алды да, аның азатлыгы булмады. Сез ялганлыйсыз. Алар референдумны кабул итмәделәр. Конституция законнары буенча. Мин маңкырт һәм кытык бар. Шул законнар буенча әле танклар Мәскәүдә чыкты һәм ата башлады Думага, менә шул законнар буенча. Анда бит барысы законнар буенча эшләнә. Аны там шул законны танк белән шартлату буенча. Сез федерация. Һәрбер федерациядагы республиканың хукуклары бар. Аннан чыгарга. Әйтәсе бар, менә 2017 елда без конфедерация булдык. Россия белән Татарстанның мөнәсәбәтләре конфедератив. Без федерация эченә кермәдек. Аның язылуы бетте, ул бетте, ә без федерациягә референдумлар белән кермәдек. Чөнки без үзебезнең азатлыкны ясадык, 63% булды. Менә ул булды. Без конфедератив мөнәсәбәт шуңа күрә ясадык. Ә менә федерациягә без кермәдек. Безнең әле дә шул конфедератив булырга тиеш. Чөнки 63% азатлык өчен ул берничек тә сузыла алмый алай. Менә китә алмый ул федерациягә, менә язылмыячагына. Чөнки без федерациягә кермәдек. Менә шул иң мөһиме. Без федерациягә керсә идек, аннарысын конфедератив мөнәсәбәт куйсак. Ул кире федерациягә керә, ләкин без бит федерациягә кермәдек. Менә шунысы иң мөһим. Хәзер без оккупация астында. Чынлап та оккупация астында. 2017 елда ул бетте. Һәм хокуклары бар. Аннан чыгарга. Ник бездә булай да ялары өчен чыгарга. Сез чыкмадыгыз бит. Республика үзе теләмәгән. Көтеп торыгыз. Нинди документ буенча теләмәде? Ләкин теләмәде. Теләмәде калырга 63% чыгу өчен иде. Без чыга алмадык бөтенләйчә, ләкин без конфедерациягә кердек. Федератив мөнәсәбәткә кермәдек барыбер. Без федератив түгел, без конфедератив. Ләкин конфедератив мөнәсәбәт биткәч,
Biz bir narsa da түгел Россиягә. Аңлыйсызмы? Теге референдумда юк, bir нәрсә дә юк. Безнең керү бездә юк иде. Менә без кермәдек бар республикалар кебек Россия Федерациясына. Ул беткәч, РСФСР беткәч. Без кермәдек аның өчен. Аңлыйсызмы менә шуны? Сепаратизм хисләре, бу сепаратизм Никакого беткәннәр. сепаратизм. Монысын Украина әйтә. А что это? Бу Это не сепаратизм түгел дип. Это Кешенең право нации, это азатлыгына, право нации на хокукыга. самоопределение. Юк, менә бетү. Ул менә аның башында эшлиме икән ул? Бетүе нишләп булган икән? Чөнки бәлки партияларны бетерделәр. Бәлки чөнки бу режим, чөнки монда инде рашизм була башлады һәм бу империяга әйләнә. Без колония шикелле генә. Чөнки без үзебезнең фикеребезне үзгәрттек. Кайда, нинди документ белән мин карармын? Подожди. Нәрсә ул референдум? Референдум ул тавыш бирү иреклеге. Бу аны сорашу белән бутыштыра, миңа моны тәрҗемә итәргә ыяланам. Ярар, мин карам бүтән. Миңа кызык түгел. Сез үзегез күрәсез аның нинди эволюцион урында торуын, ул әле микроорганизмына, шуңа күрә барыбер менә нәрсә ул уйлый. Андый кебек кешеләр булсагыз, миңа сезгә барыбер, сезне инде тазартып булмый. Сез минем өчен бер кеше түгел. Чөнки ничек менә 80% бар ресурсларны кешеләр алар өчен үлә һәм менә ничек аны әйтеп була? Менә ничек? Миңа барыбер менә мондай кешеләргә сездән миңа менә кысасы килә. Менә чынлап әйтәм. Ул бит Ленди татарга да ошамаган. Паспорт өчен килгәндә эшли ФСБ-дә эшләп, пенсиясында утыра өчен. Сез бит аны аңлыйсыз, ул армиядә булган кеше. Армия. Менә армиягә кем бара? Менә нинди башлык кеше. Синең белән спорлашу минем өчен ул инде австралопитек белән сөйләшү кебек булачак. Шуңа күрә миңа дебатлар синең белән кирәкми. Син инде эволюция буенча минем астымда. Чөнки урысларның әйбәтлеге ул ике сүз инде. 1552, 1556 еллар һәм 1920-1922 еллар. Ул геноцидны КПСС үзе ясады, чөнки я план буенча саный белми, я нишләптер Мәскәүнең ашарга булды, ә менә безнең Татарстанда аграр республикасында нишләптер ашарга булмады, нишләп икән? Һәм нишләптер ул Идел буенда, кайда этник группалар тагын да күбрәк бар Россиядәге җирдә, нишләп анда икән булган ул, кем белә, аннан этник группа казакларның, украиннарның, кем белә икән, 2 миллион Татарстандагы гына кеше үлгән, кем белә икән. Ельцинның танклары белән нишләптер һөҗүм итәсе килгән, безнеге азатлык бирмәс өчен, һәм нишләптер чеченнар белән сугыштылар. Мин аңламыйм, чынлап бу маңкырт нәрсә белән бар белән ул нәрсә әйтәчәк. Безгә азатлык кирәкми. Безгә ресурсларны Мәскәүгә бирергә кирәк. Кешеләрне үлүгә, фронтка җибәрергә кирәк. Шулай дип әйтәчәкме ул миңа? Мин аңламыйм менә аның аргументлары нинди була икәнен. Шуңа күрә мин нимә әйтәсем килә? Андый кешеләр үзләренең каналында адресны язарга тиешләр. Аларга татарлар әйтерләр, нишләп безгә азатлык кирәк икәнен. Мин белмим, берәр ничектә берәр татар кешесе аңа әйтә алачак инде. Нәрсә өчен ул кирәк икәнде. Һәм психологиясында мин ул кешене аңлыйм. Аның яшәвендә бер нәрсә дә булмады. Ул менә шул урысларның күтләрен ялады, кашан армиягә киткән. Аннарысын инде хәзер ялый, чөнки аның тормышында бернинди казанышлар юк та. Менә шуның белән генә, шул иле зур булуы гына аның казанышы, бүтән аның юк бер нәрсәсе дә тормышында, бернинди әйбердә. Менә шундый мескен кеше ул. Чөнки аны бит кеше карамый да, аны урыслар гына карый. Теге ярый, аны кешеләр караган булса әле хурлык булыр иде инде. Әле менә милләте менә ничек карар иде ул менә үзенең тарихи вакытка, менә 16-нчы гасырга кайтса, 15-нче гасырга кайтса иде. Менә ничек ул карар иде болгарларга, татарларга. Сез дөрес әйттегез, татарлар, болгар, Идел болгар варислары. Тагын ялган, болгар Идел генә түгел, ә ул Әстрәхан да безнеке, ул Кырым татарлары да, ул Сибир татарлары да безнеке. Менә ничек ул карар иде болгарларга, татарларга, менә күзләренә әйтеп, әйдәгез урысларның күтләрен ялыйк, әйдәгез аларга акча түлик, әйдәгез алар өчен сугышка кешеләрне җибәрик, телләрен безне бетерик. Аның башын кисәрләр иде шул вакытта. Нинди болгар кешесе син? Көлке, адәм көлкесе.